Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Шимбе тапшыларыбыз давам ите. Хөрмәтле радио тыңлаучылар. Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга язучы Вахит Имамовның Татар яугирләре дигән романыннан бер үзек тәкъдим итәбез. Аны Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Илдус Әхмәтҗан башкаруында ишеттерсез. Заманында Рәсәй империясын дер селкеткән һәм бөтен дөнья тарихына кирип калган Емельян Пугачев явы моңа кадәр фәнни хезмәтләрдә һәм мотор әдәбиятта фақат бер яклы. Крестьяннарның патша администрациясе, җирле алпавытлар изүенә каршы юнәтелгән сыйнфый көрәше буларак кына яктыртылып килде. Бу теманы язуга алынган совет галимнәре эчендә, бүленмәс һәм бердәм совет халкы тәрбияләүгә йөз тоткан сәясәтчеләр эчендә шундый тәкъбир отышлырак, файдалырак иде. Казанда яшәп иҗат иткән тарихчы Фирсов 1869 елда башкортлар урыс хакимиятеннән кутылып, бәйсез мөстәкыйль ислам ханлыгын төзү өчен, татарлар элекке ханлыкларын һәм иске тәртипләрне торгызу өчен көрәшкәннәр дип язса да, моңа охшаш фикер совет галимнәре тарафыннан аяусыз тәнкыйтькә дучар ителде. Коммунистик, ялган идеология чәчәк аткан чорда гына түгел, бәлки инде үзгәртеп кору дигән этап башлангач та, галимнәр Пугачев фитнәсен сыйнфый көрәш яу дип тәкърарлауны дәвам иттеләр. Мисал өчен, 1988 елда дөнья күргән «Воззвание и переписка вожаков Пугачевского движения в Поволжье и Приурале» дигән зур һәм һичшиксез мактаулы хезмәт авторлары да элекке совет фәне калыпларыннан котыла алмады. Алар да безне Пугачев явында катнашкан инородислар, ягъни урыс түгелләр, фитнә барышында милли мәнфәгатьләрне алга куймаганнар, бәлки барча халык бердәм булып иң элек сыйнфый изүгә каршы көрәшкән дип ышандырырга, тарихи документларны шул күзлектән чыгып өйрәнергә чакырдылар. Әмма тарихи фактлар киресен сөйли. 12 ел буена качып йөргәннән соң җаек буенда пайда булган падишаһ галиҗәнәпләре Петр Федорович үзенең беренче указ һәм манифестларында ук ирек вәгъдә итә. Аның ничек теләсәгез шулай яшәгез, бабаларыгыз ничек гомер иткән булса, сез дә шундый тормыш корыгыз, тугры хезмәтегез өчен мин сезгә елга һәм далалар, мәңгелек азатлык вәгъдә итәм, дини ирек бирәм, мин сезне элек түләп килгән ясак һәм салымнардан азат итәм дип язган сүзләрен урыс булмаган милләт вәкилләре иң беренче чиратта милли азатлык вәгъдәсе дип кабул итәләр. Гадел изге патшага өмет тоту уе хәтта 20-21 гасырда яшәгән цивилизацияле кешеләр күңелендә дә бар. Үзебезнең газиз татар халкы да Мәскәү безгә ирек бирмәсме дип әвәл Ленинга һәм Сталинга табынган. 1985 елдан соң без шундый ук өмет белән Горбачев авызына карап тордык. Бер катлы татар халкы ничә еллар буе азатлыкны нинди күләмдә юталсак шул кадәр бирергә вәгъдә иткән Ельцинның изгелегенә өметләнеп яшәде. Без 21 гасырга аяк баскан буын шулай алданганны 18 гасырның 70 елларында яшәгән крестьян падишаһ Петр Федорович вәгъдәсенә әлбәттә ышанган. Нәкъ шуңа күрә урыс булмаган милләт вәкилләре Пугачев гаскәренә күмәк рәвештә кушылган. Шуңа күрә Пугачев гаскәрендә татар, башкорт, марий, удмурт, чуаш халкының гади крестьяннары гына түгел, бәлки шактый зур байлыкка ия булган тарханнары, старшина һәм йөзбашлары хезмәт иткән. Алай гына да түгел, шул байлар әле фитнәче отрядларны күп очракта үзләре туплаганнар һәм үзләре үк отряд башлыклары булып йөргәннәр. Тарихтагы әлеге хакыйкатьне хәтта Пугачевчыларга каршы җибәрелгән барлык җаза армиясенең баш командующие булган явыз, кансыз генерал Панин та таныган.
Аның 1774 елның 31 декабрендә Оренбург губернаторы Рейнсдорфка фетнәчеләрдән штраф атлары җыярга кушып юлланган указындагы мондый сүзләр безгә калса һич нинди өстәмә аңлату яки яклауга мохтаҗ түгел. Нам известно, что среди иноверцев богатые более склонность имели к злодейству, а бедные их примеру последовали. Без тагын шуны да башта ук ассызыклап әйтергә тиешбез. Урыс алпавытлары арасыннан бер генә вәкил дә үз теләге белән Пугачев ягына чыкмаган. Бер генә урыс алпавыты да байлыгын калдырып Пугачев гаскәрендә отряд башлыгы булып йөрмәгән. Тагын бер аеруча мөһим һәм четерекле нәрсәгә игътибар итик. Совет фәнендә Пугачев явы ул һәрчак иң элек урыс крестьяннарының урыс алпавытларына каршы сыйнфый көрәш итеп яктыртылган. Ягъни урыс явы, урыс фетнәсе. Ә урысныкы булгач билгеле инде монда башка милләт вәкилләренә урын бик аз бирелә. Әмма тарих ялганны сөйми. Инде тарихи мәгълүматларга сүз бирик. Татар халкы телендә әби патша булып йөргән Екатерина II Пугачев явында катнашкан крестьяннар санын 200 меңгә тиңләгән. Әлбәттә, Екатерина мондый санны түшәмнән алмаган. Ә үзенә рапорт бирүче министрлар һәм генералларның мәгълүматларына нигезләнгән. Башта ук күңелгә салып куйык. Бу сан дөрес тә булмасын, шактый киметелсен ди. Бу урында бәлки кайсы чор мәгълүматлары дөресрәк? Патша министрлары гаделрәкме, әллә совет сәясәтчеләре, совет галимнәре хакыйкатьне шәбрәк күрәме? Архив мәгълүматларына караганда, яу барышында 11552 фетнәче. Безне аеруча кызыксындырган Казан губернасында 4526, Оренбург губернасында 4739 крестьян һәлак булган яки хәбәрсез югалган. Бу саннар тулы түгел. Ә шулай да ул 200 мең санын кайсы милләт вәкилләре тәшкил иткән соң? Крестьянская война на территории Башкирии дигән документлар җыентыгына кушымта итеп төзелгән, ә ул архив материалларына нигезләнгән, әмма тулы түгел дип искәртелә. Карта мәгълүматларына караганда, ул чагында Оренбург губернасы составына кергән Уфа провинциясендә яшәүче урыс булмаган 86541 крестьян, ирләр фетнәдә катнашкан. Шуларның 42114 башкорт, 35097 татар һәм мишәр, 9330 марый, чуваш, удмурт крестьяннары. Чагыштыру уйлану өчен тагын өстәмә саннар китерик. 1767 елның май айында төгәлләнгән ревизия буенча 6 провинциядан хасил Казан губернасында 2 миллион 471 мең кеше ике җенестә яшәү ачыкланган. Дөрес, 1768 елда Сембер һәм Пенза провинцияләре Казан губернасыннан аерылып чыккан һәм нәтиҗәдә Сембер губернасы төзелгән. Әмма моны искәртүбез гомуми санга һич тә тәэсир итми. Чөнки Пугачев явы шул ук Сембер һәм Пенза провинцияләре аша шаулап үткән. Бу очракталарны бер бөтен итеп карау хакыйкатькә хыянат итми, саннарга үзгәреш кертми. Ул елларда Оренбург губернасында 400-500 мең чамасы кеше ике җенестә яшәгән. Емельян Пугачев китабын язучы Буганов бу саннарны бернинди тарихи мәгълүматлар белән дә нигезләми. Тарихчы Чулошников 1750 елда Уфа провинциясендә яшәгән башкортлар санын 106,176 җанга яки 11863 йорт башына тиңли. Бу очракта ул ике җенес вәкилләренә күз алдында тота. Әлеге саннарга да ышанасы килми. Шуңа күрә без тарихчы галим Сәлам Алишевның Татары Среднего Поволжья в Пугачевском восстании хезмәтенә мөрәҗәгать итик. Аның мәгълүматлары буенча 1770-1771 елларда Оренбург губернасында урыс милләтеннән булмаган 236,770 ират яшәгән. Шуның 95-100 мең чамасын башкорт. Моны башкорт милләте дип түгел, ә башкорт катламына язылган крестьяннар дип уку дөресрәк. Һәм тагын 100 мең чамасы татар ирләре тәшкил иткән. Саннарны тагын кабатлыйк. Оренбург губернасында урыс булмаган 236,770 ир яшәгән. Ә шул губернаның бер өлешен генә тәшкил иткән Уфа провинциясендә 86,541 кеше фетнәдә катнашкан.
еллар тәңгәр килеп бетми, шулай да кулланыйк. Әмма Оренбург губернасының бөтен территориясендә фетнәдә катнашучы татар, удмурт, марый, башкорт крестьяннарының саны 86541 кеше белән генә чикләнә алмый. Чөнки Бөгелмәдәге земская конторага буйсынучы зур территориядәге йөзләгән авылларда яшәүче татарлар һәм башкортлар бу сан эченә керми. Ә ул төбәктә фетнә отрядлары аз булмаган. Иң эреләрен генә санап үтик. Муса Мустафин җитәкчелегендәге 700-800 кешелек отряд. Тимер Булат һәм Әйт Уразмәтовләр төзегән ким дигәндә 900 кешелек отряд. Самара каласыннан 20 чакрымда татарлар тарафыннан нигезләнгән халкы Самара линиясендә казак булып хезмәт иткән Машин бистәсе отряды. Ул саны буенча һич кенә дә аз булмаска тиеш, чөнки әлеге отряд 1774 елның 14 февралендә Бузаулык крепосте янында генерал Мансуров җитәкләгән җаза полкларына каршы торган, әмма җиңелгән һәм Илецк шәһәрчегенә чигенгән. Тагын саныйк, 1767 елгы комиссия депутаты Гаврила Давыдов кул астында Бугырыслан бистәсендә төзелгән 500 кешелек отряд. Шул ук төбәктә хәрәкәт иткән 500-800 кешелек Султангол Иманханкаев, Иван Черняев, Йосиф Ингалычев, Попов отрядларында онытмыйк. Оренбургның үзенә терәлеп торган һәм Пугачев гаскәренә 500 кешелек полк биргән Каргалы бистәсенең татарлары да әлеге 86 мең хисабында юк. Һәм тулысынча диярлек татарлардан торган һәм 22 мартта Татищево янындагы яуда аерым отряд булып катнашкан Красногорская крепостенең казакларын хәтерлик. Патша генералы Кар командалыгындагы җаза отрядлары килә башлагач та, Бөгелмә һәм Оренбург арасында төзелеп утырган Дусмәт, Сарманай, Мустафа, Йөзәй, Имангыл, Биккыл кебек авыллардагы йөзәрләгән татар крестьяннарның отрядларга тупланып, Пугачев армиясенә качуын яки җазачыларга һәр төрле каршылык күрсәтүен, шушы ук авыллардагы ирләрнең 1774 елның яз һәм җәендә баш күтәрүен искә алыйк. Бирдә бистәсенең үзендә 1773 елның октябрендә Казан язу вәкиле Абдул кул астында 500 кешелек яңа бер татар полкы оешуын, гыйнварда Габдрашид Әйтовның яңа бер полкка башлык булып билгеләнүен онытмыйк. Шуларга өстәп, җаек казаклары сафында да бик күп татар булуын, шулар арасында 20 кешенең 1773 елның 16 сентябрендә үк Пугачевның иң тәүге 80 казаклы отряды сафында булгандыгын һәммәсен искәртик. Исет провинциясендә Иван Грязнов һәм Григорий Туманов җитәкчелегендәге 5000 кешелек отряд хәрәкәт итүен, аның составында ким дигәндә 2000 татар башкыр җайдагы булуында, Урал заводларында эшләгән килеш яки Оренбургның үзеннән качып чыгып, Пугачев гаскәренә кушылган татар крестьяннарын һөнәрчеләрен дә истә тотыйк. Тагын дистәләгән вак отрядлар, йөзәрләгән билгесез фетнәчеләр. Шуннан соң без Оренбург губернасы территориясендә фетнәгә катнашучы урыс булмаган крестьяннарның саны чыннан да 86 мең белән генә чикләнә алмауына ышанырбыз. Безгә калса ул әле 100-110 меңдә дә тукталмый. Безнең кулда Оренбург губернасындагы кайсы милләт вәкилләренең Пугачев явында ничек катнашуын раслаучы икенче төр мәгълүматлар да бар. Ул Екатерина II тарафыннан төзелгән Оренбург яшерен комиссиясенең карарлары. Шуларга игътибар итик. Әлеге комиссия карары буенча 11 фетнәче мәйданда чыбыркы белән суктырыла. Шуларның 8-е татар, 3-се казак. Камчы белән җәзаланган 266 фетнәче арасында 120 татар, 3 крәшен һәм 7 башкорт, 81 казак, 35 крестьян, 4 солдат, 1 поп, 1 калмык, 2 хатын-кыз, 2 бала, 1 карт һәм тагын сөргенгә сөрелгән 9 кеше. Яшерен комиссия җәллатлары тарафыннан кыйни-кыйни сорау алынган, әмма җәза бирмичә иреккә чыгарылган 713 фетнәче турында күрсәткечләр. 217 казак, 111 татар, 7 башкорт, 84 крәшен,
45 калмык, 21 солдат, 110 крестьян, сөргенгә сөрелгән 87 кеше, 6 сәүдәгәр, 2 ныгай, 7 яшүсмер, 7 хатын-кыз һәм тагын билгесез 9 кеше. Оренбург комиссиясендә исемнәре теркәлгән барлыгы 1002 фетнәче бар. Алар арасында крестьян, казак, крәшен, сәүдәгәр, солдат булып теркәлгән 561 кешенең милләтен без төгәл белмибез. Әмма инде ачыкланганнар арасында да 239 татар бар. Һәм шуларның 28-е җәзалауга хөкем ителгән. Димәк, фетнәдә күрсәткән активлыклары һәм кыюлыклары өчен татарларны гафу итү мөмкин булмаган. Әлбәттә, югарыда китерелгән саннар тайпылышсыз күрсәткеч була алмый. Алар тулы да түгел. Ләкин алар уйланырга һәм хакыйкатькә якынаерга ярдәм итә. Инде хәзер Пугачев явышаулап үткән Казан губернасын алыйк. Җаек буенда падишах Петр Федоровичның пәйда булуы турында хәбәр алынгач та, Казан провинциясендә яшәгән крестьяннар әле октябрь башында ук беренче отрядларга оеша. Мондый хәрәкәт издән бөтен губернаны камап ала. Без тарихи документларда ныклы ис калдырган кайбер төбәкләрне генә санап үтик. Арча юлында 3000 кешегә җиткән Мәсгуд Гомәров отряды, Алабуга каласын камаган 6000 фетнәче, Зәй Бөгелмә арасында хәрәкәт итүче 400 кешелек Тимирхан Мустафин отряды, Зәй крепостен 15 гыйнварда алган 2000 крестьян, 16 гыйнварда Аксар янында тармар ителгән 600 фетнәче, Яршаллы, Орловка, Мальцево, Котловка авыллары янында карательләр тарафыннан куып таратылган 8000 крестьян, Әгерҗе районы территориясендә Габделҗәлил Сөләйманов куласында җыелган 800 фетнәче, Пианибор авылы янында тармар ителгән 2000 кешелек отряд, Юскәй Кудашев куласында оешып, Әгерҗе районыннан Ижевск заводына юнәлгән 800 кешелек отряд, 1774 елның май-июнь айларында Казан янында карательләрнең борын төбендә хәрәкәт иткән 600 кешелек Надир Туктар Галин отряды, Ижевск ягына яуга юнәлгән Бакый Абдуллов, Шмота, Андрей Носков, 1774 елның гыйнварында Биләр крепостенә һөҗүм ясарга хәзерләнгән атаман Иванов һәм Юлкәй Әйткулов отрядлары. Айрым рәвештә тик үзләре генә хәрәкәт иткән тагын дистәләгән отрядларны санап тормыйк. Без монда Минзәлә, Бөгелмә, Нагайбәк, Бакалы тирәсендә яу чыгарып йөргән меңәрләгән кешелек отрядларны аңлы рәвештә искә алмадык. Чөнки аларның мөгаен бик күбесе Уфа провинциясе буенча төзелгән мәгълүматларга кертелгәндер. Әмма инде югарыда телгә алынган отрядлар да әле Пугачев шәхсән үзе килеп кергәнче ук Казан провинциясендә фетнәгә кушылган крестьяннар санының ким дигәндә 30-35 меңгә җиткән булуы турында ачык сөйли. Инде Пугачев Казан провинциясе территориясендә хәрәкәт иткән вакыт ул тарих фәнендә крестьян явының иң югары ноктасы дип санала. Моны Мәскәүдәге җәзалаулар һәм сорау алулар чорында Пугачев үзе дә, аны карательләр кулына тотып тапшырган хыянәтче казаклар да таный. Пугачев Татарстан территориясенә 1774 елның 29 июнендә Әгерҗаша килеп керә. Ул чакта аның кул астында 8-12 мең кешелек отряд була. Аның шактый өлеше татарлардан тора. 11 июльдә ул Казанны камый. Бу вакытта Пугачев гаскәрендәге фетнәчләр саны 25 меңгә җитә. 12 июльдә Пугачев Казанны ала һәм яндыра. Шул көнне кич белән ул подполковник Михельсон карательләр белән бәрелешә. 800гә якын фетнәче һәлак була. 737 крестьян әсирлеккә эләгә. Меңәрләгән крестьяннар Пугачев гаскәрен ташлап кача. Шуңа күрә Пугачев тирә-як авылларга Исхак Әхмәтов, Сәлим Гаделшин кебек командирларны яңа отрядлар туплау өчен юллый. 15 июльдә булып узган соңгы яуда Пугачев 15 мең кешелек гаскәр белән керә. Яу барышында тагын 2 меңнән артык крестьян һәлак була. 5 мең кеше әсирлеккә эләгә. Ләкин шушы кадәр коточкыч югалтулар кичерүгә дә карамастан, Казан провинциясендә көрәш тукталмый.
Хәзерге Теләшче, Мамадыш, Питрәш, Балык бистәсе районнарына караган авылларда июль ахырына кадәр Бахтияр Канкаев куласына тупланган 3000 кешелек отряд хәрәкәт итә. Кама Аръяг районнарында Канзафар Усаев, Галибай Мурзагылов җитәкчелегендәге отрядлар яу чыгып йөри. Июль-август айларында шунда ук Усман Тимиров, Герасим Иванов отрядлары сугыша. Һәм тагын әле Арча, Алат, Җири юлларында хәрәкәт иткән дистәләгән вак отрядлар бар. Без югарыда Казан провинциясендә декабрь-гыйнвар һәм нигездә июнь-июль айларында хәрәкәт иткән фитнә отрядларын гына санап үттек. Әмма шушы 4 ай дәвамында көрәш алып барган отрядлардагы фитнәчеләр саны да 55-60 мең чиген узып китә. Бу фақат Казан провинциясендә генә хәрәкәт иткән крестьяннар саны. Әле моннан тыш губерния составында тагын 5 провинция бар. Зия, Вятка, Пермь, Пенза, Сембер провинцияләрендә дә крестьяннар гадел яуга күпләп кушылган. Һәм ул провинцияләрдә дә 10 меңнәрчә татар яшәгән бит. Татарлар әле бу 2 губерния территориясендә генә түгел, әйтик Урал аръягында, Себердә, Чиләбедән 280 километр ераклыктагы Курган каласы тирәсендә 1774 елның 15-20 мартларында татар ясаулы. Ни өчен ясаулыгын әллә Пугачев әлеге каһарман һәм аның отряды хакында белмәде дә микән? Иван Илкаев һәм атаман Семен Новгород җитәкчелегендә 3000 кешелек отряд хәрәкәт иткән. Валлаһи гаҗәпләнерлек, каягына сибелмәгән һәм бер кайда да баш имәгән бөек татар. Әмма туктаусыз һәм озакка сузылган санауларны без әлегә туктатыйк. Чөнки 2 төбәктә Уфа белән Казан провинцияләре территориясендә фитнәдә катнашкан татарларның гомуми саны булай да таң калдырырлык. Пугачев явында ким дигәндә 85 мең, ә безнең исәп буенча 100-105 мең чамасы татар катнашкан. Екатерина патша бик әйткән 200 мең фитнәчене искә төшергәндә, Пугачев явы ул яртылаш диярлек татар явы. Гаҗәпләнү бу гына түгел әле. Без урыс булмаган милләтләрнең Уфа провинциясе территориясендә 86500 фитнәче бирүен хәтердән чыгармыйк. Һәм Казан губернасындагы кимендә 50 мең татар фитнәчендә шуңа кушыйк. 136 меңнән артык урыс булмаган фитнәче. Оренбург губернасының тагын 3 провинциясендә онытылып калган Түбән Новгород губернасында элекке Касыйм ханлыгы территориясендә яшәгән килеш фитнәгә кушылган һәм безне хисаплауга керә алмаган татарларны, Оренбург янында Пугачевка килеп кушылган Казах, Каракалпак һәм Калмыкларны исәпкә алсак, ким дигәндә 140 мең урыс булмаган фитнәче. Ләкин әле бу санда чит түгел. Без Казан губернасы территориясендә яшәгән 180 мең чамасы чукынган, 5 мең чамасы чукынмыйча калган Марый, Чуваш, Удмурт ирләре хакында бер сүз дә әйтмәдек. Дөрес, алар фитнәдә татар яки башкорт халкы кебек актив катнашмыйлар. Чөнки алар инде динен алыштырган, димәк рухлары сынган. Аннан әле алар татар кебек элек дәүләт тотып яшәгән халык түгел. Шулай да Уфа провинциясе фитнәчеләр сафына 9300 Марый, Чуваш, Удмурт вәкилен биргән икән. Димәк, Казан губернасында мондый күрсәткеч 10-15 мең тәшкил иткәндер. Бу санны да кушсак, урыс булмаган 150-160 мең фитнәче килеп чыга. Сәер, гаҗәп. 200 мең, ярар, бу сан шактый гына киметелгән дә булсын. Пугачевчыларның 150 меңе без дәгел киметеп бардык. Урыс кешесе түгел. Бәрәкалла. Совет галимнәренә Пугачев явын урыс яу итеп күрсәтү нигә кирәк булды икән? Җавабын без хәзер генә төшенәбез. Партияләштерелгән фән һәм совет сәясәте өчен Пугачев явы сыйнфый көрәш явы булса отышлырак иде. Ул әнә шулай итеп Совет империясенең бердәм һәм бүленмәс булуын исбатларга, нигезләргә тырыша. Ә безнең һәммәбездән гомум совет кешесен, милләтсез, телсез, тарихсыз, йөзсез маңкырт, әшенда исә өлкән агай сафын тулландыручы кавым тәрбияләргә җыена иде.
Пугачев яуына кушылган крестьяннарның милли составын һәм урыс булмаган милләтләрнең бу яуда ни өчен катнашуын берникадәр ачыклап чыктык кебек. Тагын бер тарафка игътибар итми булмый. Урыс телендә Пугачев яуына багышланган фәнни хезмәтләр дә, матур әдәбият әсәрләре дә йөзләп. Бу өлкәдәге тырышлыклары, хезмәтләре өчен Башкортстан галимнәренә һәм язучыларына да фақат ихтирам вә соклануына белдерергә кирәк. Шуларның фидакарлыгы һәм Мәскәү ярдәме белән Салават Юлаев исеме мәңгеләштерелде. Аны дөнья белә. Ә менә татар галимнәр арасында бүген Миркасым Госманов белән Сәлам Алишев кына Пугачев яуының белгечләре булып санала. Махсус шушы темага багышланган фәнни хезмәтләр һәм әдәби әсәрләр бик аз. Иренми санап чыгыйк. Мәхмүд Галәү, Пугачев яуы драма. Авзал Таһиров, Ямәлкә тауы, 54 битлек әдәби әсәр. Газиз Гобайдуллин, Пугачев яуында татар-башкортлар, газетада очерк. Газиз Гобайдуллин, Пугачев яуы, 20 битлек әдәби әсәр. Әхмәт Фәйзи, Пугачев Казанда, драма. Сәлам Алишев, Пугачев полковнигі, журналда очерк. Сәлам Алишев, Бахтияр Канкаев, журналда очерк. Сәлам Алишев, Исхак Ахматов, китапта очерк. Сәлам Алишев, Миркасым Госманов, Бүйік крестьяннар сугышына 200 ел, журналда һәм китапта очерк. Туфан Миңнуллин, Канкай углы Бахтияр, драма. Сәлам Алишев, татары Среднего Поволжья в Пугачевском восстании. Ниндидер әсәрнең онтылып калуы мөмкин. Әмма барыбер инде сизгәнсездер, югарыда саналган исемлектә татар халкының Пугачев яуында күпләп катнашуын дәлилләүгә юнәлтелгән бердән-бер китап бар. Анысы да урыс телендә һәм тиражы да фақат 5000 генә. Пугачев яуы турында татар телендә нәшр ителгән бер генә китап та юк. Шуннан соң гаҗәпләнергә туры килә. Университет һәм институтларның аспирантураларына ел сайын дистәләгән милләттәшләребез укырга кирип тора. Кемдер шунда ата кара тараканның кан әйләнеше яки тагын әллә ни кадәрле темаларга диссертацияләр язып шиләнә. Кайбер үткерләре хәтта шуны яклый, соңыннан галим булып күкрәк киереп йөри. Күпме кәгазь белән кара әрәм була. Артык штатлар тотыла, лабораторияләр, кафедралар ачыла, дәүләтнең акчасы җилгә аша. Ә менә яртысы татарлардан торган Пугачев яуы турында язучы юк. Аны өйрәнүче, күтәреп чыгучы юк. Нәтиҗәдә яңадан-яңа буын үз милләтенең тарихын белми үсә, милли горурлык дигән хистән мәхрүм кала. Шуңа күрә без бүген Салават Юлаевка карап сокланабыз. Күрше халык тарихындагы факттан көнләшәбез. Үзебезнең милләт Пугачевчылар сафына нәкъ менә Салават шикелле бригадир дәрәҗәсенә ирешкән 3 каһарман үстереп биргән. Әмма Бахтияр Канкаев, Канзафар Усаев, Яркәй Кадырматов атлы бу 3 батырның да Пугачев армиясе сафында атаман яки полковник дәрәҗәсенә ирешеп, зур-зур отряд башлыклары булып йөргән тагын 40-ка якын каһарманыбызның да тормыш һәм көрәш юлларын гына түгел, хәтта исемнәрен дә белмибез. Тагын бер гаҗәеп искиткеч факт турында әйтеп китик. Салават Юлаевның фетнәдә үз әтисе Юлай Азналин белән бергә катнашуы, аларның отрядлар төзеп зур хәрби дәрәҗәләргә лаек булуы, соңыннан хөкүмәт җәзалауларын, сөргеннәрне бергә кичүләре бөтен дөнья халыкларында соклану хисләре уятты. Ә татар халкы тарихында башкортларныкыннан да гыйбрәтлерәк һәм гаҗәеп үрнәк бар. Әлмәт районының Түбән Абдул хәзерге Елхавой авылында туып үскән татар крестьяны Әйит Үрәзмәтов әвәл 1760 елда Мурат Мулла фетнәсендә катнаша. Шуның өчен аны патша җәллатлары Петербург каласына алып барып газаплыйлар. Пугачев яуы башлангач, Әйит тагын фетнәгә кушыла, отряд туплый, карательләргә каршы зур тәвәккәллек күрсәтеп сугыша. Пугачев Әйтне фетнәчләр арасыннан бердән-бер кешене корпус старшинасы дигән дәрәҗә белән олылый. Әйтнең бер туган энесе Тимер Булат походный старшина дәрәҗәсенә лаек була. Әмма Әйт бик аз көрәшеп кала. Ул карательләр кулына эләгә, җәллатлар аны Казан төрмәсендә җәзалап үтерәләр. Әйтнең эшен аның улы, Пугачев гаскәрендә полковник дәрәҗәсенә ирешкән Габдрашид дәвам итә. Җәллатлар кулына төшкәнче ул да тынғылык белми. Фетнәчләр сафында зур хәрби дәрәҗәләргә ирешкән Уразмәтовлар гаиләсе, ул бөтен Пугачев яуындагы бердән-бер очрак. Ни кызганыч, шушы фактны хәтта фән докторлары арасында да белүче юк.
Мугайын тарихыбызга шулай гамсыз булганга күрәдер, Мәскәү, Петербург галимнәре Пугачев армиясендәге юлбашчылар исемлегенә бүген 30 башкорт, 20 татар җитәкчесен генә кертә, һәм гомуми санны 200 белән киртләп куя. Biz фәнни чыганаклар, тарихи мәгълүматлар белән нигезләнгән мондый хезмәтне язу турында 1990 елларга хәтле уйламый да идек. 80 еллар башында тарихи чыганаклар белән таныша башлаганда ниятебез бүтән. Пугачев явында катнашкан татарлар хакында әдәби әсәр язарлык мәгълүмат туплау иде. Тарих шундый өлкә, ул кешене сазлык сыман һаман тирәнгәрәк тарта. Шуңа күрә Уфа, Белорецк, Оренбург, Уральск, Свердловск, Мәскәү, Казан китапханәләрен йөреп чыктык. Петербургтан китаплар кайтарттык, архивларга йөрдек. Нәтиҗәдә алда бәян ителәчәк мәгълүматларның чама белән 80%-ын без 1990 елга кадәр үзләштергән идек. Ул чагында ук матбугат ирекле иде. Татар галимнәре арасында 18 гасыр тарихын Пугачев явын өйрәнүчеләр бар бит. Нигә соң язмыйлар? Милләтебез үткән олы авыр юлны алар нишләп халыкка җиткермиләр дип үрсәләнә, газаплана көттек. Ни кызганыч, фән дә, матбугат та без өйрәнгән чорны яктыртмады. Мөстәкыйль азат Татарстан төзү өчен 1989 елда башланган милли хәрәкәт халкыбызга үзенең үткән тарихын һичшиксез кайтарып бирергә кирәклекне исбатлады. Сезгә тәкъдим ителгән хезмәтнең зарурлыгы туды. Яңа бер нәрсәне искәртик. Моңа кадәр татар матбугатында Пугачев явын яктырткан хезмәтләр күренсә дә, авторлар гадәттә Казан провинциясендә яшәгән татарларны гына телгә ала. Ахыр чиктә Татарстанның бүгенге территориясеннән ары узмый иде. Мәскәү, Петербург, Уфа гына түгел, хәтта инде Казан галимнәренең дә татар тарихын бүгенге Татарстан, шул ук Мәскәү тарафыннан Ленин һәм Сталин тарафыннан кискәләнгән һәм 3-4 мәртәбә киметелгән Татарстан белән генә киртләп куюы безне һәр шаккатырып килде. Әйтерсеңлә, бүген Башкортстан территориясендә яшәгән 1,5 миллион, Оренбург, Чиләбе, Екатеринбург, Самара, Саратов, Ульяновск, Пермь, Киров һәм тагын әллә кайсы өлкәләргә чәчелеп гомер сөргән 5 миллионга якын татар безнең туганнар түгел дә, аларның гомум татар тарихына катнашы юк. Күрше республика, күрше өлкәләр белән сәер дуслык, сәер бердәмлек хакына фән эчендә, мәгърифәт һәм мәдәният эчендә читтә яшәгән татар бик еш кына үги булып калды. Татар шәхсән үзе күрмәгәч, газиз тарихының тулылыгы өчен үзе көрәшмәгәч, Оренбург, Чиләбе, Самара, Пенза галимнәре әлбәттә инде татар каһарманнарының исемнәрен күтәреп чыкмады. Тарих өчен кадерле һәм гыйбрәтле вакыйгаларны эчкә йотты. Бүгенге Башкортстан территориясендә яшәгән татарлар тарихы турында сөйләп торасы да юк. Әле 1926-1979 еллар эчендә генә дә биредә 373 авылда яшәгән татар вәкиле мәҗбүри рәвештә башкортлаштырылган икән. Тарихи гаделлек турында нинди сүз булу мөмкин? 17-18 гасырда яшәгән күпме татар каһарманы бүген матбугатта башкортныкы булып йөри икән. Моны хәтта тарихи документлар эчендә казынган белгечләргә дә айыру кыен. Менә шуңа Пугачев явында атаман яки походный старшина булып йөргән рядовой крестьяннарны әйтеп торасы да юк. Балтач Сәетов, Зәйнәш Сөләйманов, Батыркай Иткинин, Гадел Бигашев, Бүләк Якупов, Сөләйман Күскәев, Зөлкәрнә Юсупов, Нурый Ишәев, Сәлим Әйтов һәм тагын әллә ни кадәрле җитәкчеләр Мәскәү, Уфа, Казан галимнәре тарафыннан әле башкорт, әле татар дип телгә алына. Галимнәрне шул ел сайын башкортлаштыру сәясәтенә буйсына барган үлгән татар авылларының исемлеге аптырашка кертә. Пугачев явын гына өйрәнергә дип архивка кергән галим, әйтик, бер кәгазьдә Бикмәт авылыннан старшина Балташ Сәетов дигән сүз очратса,
Бу авылның тарихын ачыклап тормый, гадәттә соңгы елларда нәшр ителгән рәсми исемлеккә мөрәҗәгать итә. Анда исә Башкортстандагы бикмәтләрнең һәммәсе диярлек бүген инде башкорт авыллары дип үзгәртелгән. Бу әле ялгыш юлга кергән ялгыш нәтиҗә ясаган галимнәрнең бер төркеме генә. Шуның өстенә тарихи документларда телгә алынган авыл һәм шәхесләрне Башкортстанның бүгенге территориясенә һәм исемнәрнең төркичә яңгырашына ерактан карап кына башкортлар исемлегенә теркәп утыручы Мәскәү һәм Петербург галимнәре дә бар. Аларны Башкортстан территориясендә яшәгән татар һәм башкортларның аерым-аерым саны һәм миграция процессы да андагы авыллар тарихы да бик үк кызыксындырмый. Ә без бер-ике мәгълүматка гына мөрәҗәгать итик. 1688 елда ук инде Уфа воеводалыгындагы Уса юлының Уран волостында 50 татар, мари, удмурт авыллары булган. Аларның кайберләре бу төбәктә 60 ел элек үк нигезләнгән. 1693 елда шушы ук төбәктә тагын Карышбаш, Багдан, шул ук чорда Шуртанлы күл, Ураза, Янбай, Начар кебек яңадан-яңа татар мишәр авыллары барлыкка килгән. 1705 елда башланган алдар күчем явыннан соң Казан, Сөмбер иязләрендә яшәгән татарларның башкорт җиренә күчеп утыруы аеруча күмәк салган. Шул чор документлары ул чакта Казанда вице-губернатор булып торган Кудрявцев, губернатор Волынский, тарихчы Рычков раслауына караганда 18 гасыр башында башкорт халкының дөресрәге рәсми кәгазьләргә үзен башкорт дип яздырган халыкның саны ким дигәндә 2 мәртәбә арткан. Ул елларда Петр патшаның яңа указлары буенча елына жан башына 1 сум 10 тиен салым түләргә мәҗбүр ителгән татар өчен дәфтәргә башкорт булып теркәлү отышлырак булган. Мисал өчен 1750-1793 елларда Кыр Елан волосына күчеп утырган һәм типтәр булып теркәлгән Уразаев, Әлмәмәтов, Юсупов, Дүсмәкәев, Ишкилдин кебек татарлар һәр йорттан елына 10 гына тиен салым түләргә тиеш булганнар. Билгеле булганча, Уфа провинциясендә яшәгән мишәрләргә бары тик 1747 елда гына анда да жан башыннан 25 тиен, типтәрләрдән 80 тиен, ә татарлардан ул чагында 1 сум 70 тиен, 2 сум 1770 елларда инде 2 сум 70 тиен күләмендә салым түләү тәртибе кертелә. Мондый катламнарга бүленү һәм айруча башкорт катлам булып язылырга омтылу Уфа провинциясендә яшәгән халыкларга әле соңрак та өстенлек китерә. 1832 елгы закон буенча, мәсәлән, башкортларның һәр иратына 40, типтәр һәм мишәрләргә 30, ә татар белән чуашка 15 дисәтинә генә имана җире бирелә. Шушы мәгълүматларны барлап чыкканнан соң 17-18 гасырда татар ирләренең ни өчен башкортка әйләнүен хузаллау читенмени. Бәлки нәкъ менә шуңа күрәдер җирдән файдалану буенча өстенлекләр беткәч, Ленин белән Сталин талап алганнан соң крестьян җирсез калгач, дистәләгән башкорт авылларының халкы үз милләтен татар дип яздырган да. Мисал өчен Башкортстанның Балтач районындагы Чыпчык, Илтуган, Әҗитәр, Шәрәй, Кыешкы, Уразай, Олыкүл, Тимкә, Еләзекүл, Начар, Краснокамадагы Иске Кабан, Ялгыз Нарат, Ярмәкәйдәге Әбделкәрим, Усман Ташлы, Абдулла, Шах, Ярмәкәй, Гафури районындагы Ялгыз Кайын, Базык, Кырмыскалыдагы Кылыш, Брай районындагы Карабай һәм тагын әллә ничә районнардагы дистәләгән авыллар 1920-26 елларда үзендә яшәгән халыкның милләтен татар дип яздырган. Тик ни гаҗәп, алар бүген исемлектә янә башкорт авыллары булып йөри. Ә исемнәре әле генә санап кителгән бу авылларның һәммәсе 1773 елга кадәр үк нигезләнгән. Аларда татарлар яшәгән. Шушы авыл татарларының кайберсе Пугачев явында каһарманлык кылган, икенчеләре шәһид киткән. 1773-74 елгы документларда Абдулла яки Олыкүл авылыннан фәлән оглы фәлән дип искә алынган кеше кичә бүген язылган хезмәтләргә Уфа йөзендәге башкорт йөзбашы яки башкорт крестьяны булып кергән. Ә Башкортстан территориясендә татар һәм башкорт гаиләләреннән торган катнаш милләтле авыллар 1773 елда күпме булганда, алар хәзер ничә? Моңа төгәл генә әйтеп җавап бирә алучы кеше гомумән бар микән? Ә Пугачев фитнесен чагылдыручы документларда искә алынган Үтәк, Морак, Котлыхуҗа, Акташ, Гафури районында, Кабак, Кырмыскалыда, Туйчыбай, Сәйтәк, Кансияр,
Мишәр, Иликәй, Балташта, Иске Бөртек, Ныгай, Аткүл, Краснокамада һәм тагын йөзләгән авылларда 1773 елда бер үк урамда күршеләр булып татарлар да, башкортлар да яшәгән. Бу авылларның һәммәсе диярлек хәзер исемлектә чиста башкорт авыллары булып йөри. Әнә шулай тул авыллары яки урамнары белән аралашып урнашкан волость һәм түбәләрдә яшәүче татар һәм башкорт крестьяннары үзләренең старшиналары яки йөзбашлары итеп гадәттә җир хуҗасы булган башкорт вәкилен сайлаган. Кайбер волостьларда гына һәр милләт үзенең айрым старшиналарын билгеләгән. Аннан соң тагын шунысын да искәртү артык булмас. Әби патша Екатерина чакыруы буенча ул чорда Рәсәйгә меңәрләгән немец хәрбиләре, сәүдәгәрләре, һөнәрчеләре һәм тагын әллә никадәрле белгечләр күчеп килгән. Пугачев явы аеруча шаулап узган Казан һәм Оренбург губерналарында юньләп урыс телендә белмәгән Бранд, Рейнсдорф хакимнәр булып утырган. Пугачев гаскәренә фетнәче крестьяннарга каршы көрәштә җаза отрядларын немец офицерлары һәм генераллары җитәкләгән. Пугачев явын шагылдырган документларның бик күбесе шулар тарафыннан иҗат ителгән. Кичә генә Рәсәйгә килеп төшкән немец дворяны башкортны татардан, казакны калмыктан һич шиксез айыра белмәгән. Шуңа күрә үз рапортларында әлеге дворяннар фетнәчләрне толпа сволочей, вор дип кенә телгә алган. Бәхтияр Канкаев, Салават Юлаев, Канзафар Усаев, Гадел Бигашев, Галибай Мырзагылов һәм башка каһарманнар куласына тупланган отрядларның да немец дворяннары милли составларын ачыклап тормаганнар. Күп очракта башкирцы дип кенә тамгалаганнар. Безгә калса татар белән башкорт халыкларының тарихын бүген бер-берсеннән аерып карап булмый. Гасырлар дәвамында бер үк территориядә яшәү, кәләш бирә-бирә кан алмашу, урыс кыллыгыннан котылу өчен иңгә-иң турып көрәшү бу ике милләтнең тарихын һәм язмышын шул дәрәҗәдә бер-берсенә үреп бетергән ки, хәзер инде йомгакны сүтәргә маташу да, ниндидер чиста дан, чиста шөһрәткә дәгъва кылу да мөмкин түгел. Татар белән башкорт хаят һәм ихтилал учагын мәңге-мәңге бергә яккан икән, бүген шуның көлен яки күмерләрен бүлешүдән ике якка да бер файда да юк. Бүлгәлә һәм хакимлек ит дигән кагыйдәне мәкерле рәвештә кулланып, большевиклар партиясе 1919-20 елда безне татар башкортны ык һәм Сөн елгалары буенча икегә бүлгән. Империя кыллыгыннан котылыйк дисәк, юлыбыз, язмышыбыз кабат кушылырга тиеш. Безнең бергәлекне тарих күп раслаган. Сезгә тәкъдим ителгән әлеге хезмәттә шагылдырылган вакыйгалар да безнең тарихи бергәлеккә яңа мисал. Без бу хезмәттә абсолют яки какшамас хакыйкатькә дәгъва белдермибез. Безнең максат таррак. Дистә еллар буена халыкны үзенең газиз тарихыннан аерып торган кара пәрдә ачылырга тиеш. Пәрдә артына ниләр яшерелгән? Моны халык белсен. Хезмәткә тиешле бәяне ул, иншалла, үзе бирер. Тагын ярсу хөкем сөрә күңелләрдә. Идел өстен тибрәлдерә, булай шиле. Әллә йөрәк, әллә өмет, сул кылдыдыр күкрәгемдә. Уятырга ният итеп татар теле. Әллә йөрәк, әллә өмет, сул кылдыдыр күкрәгемдә. Уятырга ният итеп татар теле. Атлап килдек гасырлардан гасырларга. Бәгырьләрдән чәчәк аткан өмет гөлен. Ул чәчәкләр ташны тишеп шытып чыган дастаннарда. Мин ышанам калкып чыгар татар иле.
Ул чәчәкләр ташна тишеп, шытып чыгар дастаннарда. Мин ышанам, калкып чыгар татар иле. Табынам мин бүген гаман синең рухка. Безнең көннәр ташу кебек шаулап килер. Үткәннәрне генә түгел, киләчәгеңне сагынам. Сагынам сине бөек татар иле. Үткәннәрне генә түгел, киләчәгеңне сагынам. Сагынам сине бөек татар иле. Үткәннәрне генә түгел, киләчәгеңне сагынам. Сагынам сине бөек татар иле. Үткәннәрне генә түгел, киләчәгеңне сагынам. Сагынам сине бөек татар иле. Сез язучы Вахит Имамовның «Татар яугирләре» дигән романыннан өзек тыңладыгыз. Ул Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Илдус Ахмәтҗан башкаруында яңгырады. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйләҗи, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз шушының белән тәмам.